Гөлнара, син нәрсә турында уйлыйсың? Әлфия апа, мин диңгезне сагынам. Минем шундый зәңгәр дулкыннарда тибрәләсем, акчарлаклар тавышын тыңлыйсым килә. Әйдә әле, Гөлнара, диңгезне бүген якынайтыйк. Үзебезгә якынайтыйк диңгезне, әйдә, Әлфия апа. Дуслар, сез дә безгә кушылыгыз. Менә шундый күләмле, матур көймә рәсемен бергәләп ясыйк. Башладык? Дуслар, бу рәсемне ясар өчен безгә гади карандаш, бетергеч, пумалалар, акварель буяулар, җилем карандаш, стакан белән су, төсле кагаз һәм кайчы, ак кагаз бите кирәк булачак. Иң элек рәсемнең фонын ясыйбыз. Моның өчен без кагаз битен гадәттәгечә дымландырабыз. Булай эшләгәндә безнең буявыбыз матур итеп ятачак. Хәзер зәңгәр төсне алып, диңгез рәсемен ясыйбыз. Пумаланы судан уңга йөртәбез. Зәңгәр төскә шәмәхә төсне дә кушып җибәрәбез. Тирән һәм киң диңгез ясарга кирәк. Күкне ясар өчен зәңгәр су төсне алабыз. Кояш баешын күрсәтеп, алтыс белән фон ясыйбыз. Кояш нурларын сары төс ярдәмендә билгелибез. Дуслар, көймә ул безнең транспорт төре, су транспорты. Әйдәгез әле транспорт чаралары турында кызыклы видео карап китик. Велосипед, машина, автобус, троллейбус, поезд, көймә, очкыч. Буларның барысында без бер сүз белән транспорт дип атыйбыз. Кайдан хәрәкәт итүенә карап, транспорт берничә төргә бүленә. Велосипед, мотоцикл, машина, автобус, троллейбус, трамвай һәм поезд җир өстеннән йөри. Алар җир өсте транспорты. Метро безне җир астыннан йөртә. Ул җир асты транспорты. Диңгез елгаларда көймәләр, катерлар, теплоходлар һәм кораблар йөзеп йөри. Алар су транспорты. Һавада очкычлар, вертолетлар оча. Без аларны һава транспорты дип атыйбыз. Хәтта ерак космоска оча торган ракеталар, космик кораблар да бар. Алар космик транспорт. Транспорт безнең тормышыбызны уңайлырак итә. Машина, автобус, троллейбус, поезд, очкычка утырып без төрле җирләргә барабыз. Транспортта утырган кеше пассажир, ә пассажирларны йөртүче машиналар пассажир транспорты дип атала. Йөк машинасы безгә авыр йөкләрне бер урыннан икенче урынга ташырга булыша. Ул йөк транспорты. Күтәрү краны һәм экскаватор бөек биналар төзегәндә кулланыла. Без аларны төзелеш транспорты дип атыйбыз. Трактор язын җир сөрә, комбайн көзен игеннәрне урып җыя. Бу машиналар авыл хуҗалыгы транспорты дип атала. Әле тагын махсус транспорт та бар. Ашыгыч ярдәм машинасы кешеләргә тиз арада медицина ярдәме күрсәтүче табибларны йөртә. Янгын чыкса, янгын сүндерү машинасы ярдәмгә килә. Полиция машинасы безне явызлардан яклый, илебезнең иминлеген саклый. Дустым, син беләсеңме? Көпчәкләр һәм тәгәрмәчләр уйлап табылганчы кешеләр хайваннарга атланып йөргән. Кайбер илләрдә әле бүген дә шундый үзенчәлекле транспорт чараларын очратырга мөмкин. Мин моны беләм. Минем үземнең дә атка атланып йөргәнем бар дисеңме? Әмма
Иорданиядә ишәккә утырып сәяхәт итәргә мөмкин. Көньяк Африкада дәва кошына атланып йөрү гадәти хәл. Мисыр чүлләрен үткәндә озын аяклы һәм өссегә чыдамлы иң яхшысы. Һиндстанда зур һәм көчле филгә, Финляндиядә буланнар, ә Камчаткада этләр җигелгән чанага утырып йөриләр. Транспортның әнә шундый кызыклы төрләре бар икән, дуслар. Ә без дәвам итәбез. Дуслар, ә хәзер безгә киемә ясарга вакыт килеп җитте. Без кызгылт сары төстәге төсле кагазны сайладык, аны урталайга бер тапкыр бөктек һәм икенче тапкыр да бөктек. Әнә шундый туры почмаклык килеп чыкты. Безгә туры почмакның бер кечкенә өлеше генә кирәк. Шуңа күрә без аны яңадан ачабыз һәм аның 4тән 1 өлешен матур итеп кисеп алабыз. Төсле кагазның кисеп алган өлешен үзебезгә уңайлы итеп яткырабыз һәм аның ак ягында менә шундый киемә рәсеме ясыйбыз. Кирәк булмаган почмакларны кайчы ярдәмендә кисеп аламыз. Дуслар, сез дә безнең арттан кабатлагыз. Төсле кагазның калган өлешеннән мачта кисәбез. Ул безнең нечкә тасма рәвешендә булачак. Хәзер инде киемәнең нигезен җилем карандаш ярдәмендә фонга ябыштырабыз. Киемәнең нигезен һәм мачтаны фонга ябыштырып куябыз. Кечкенә кагаз өлешендә шундый өч почмак формасында җилкән ясыйбыз. Без ак кагаз кисәгендә өч почмак формасын ясыйбыз. Өч почмакның нигезен бераз дулкынландырып җибәрәбез. Хәзер инде кайчы ярдәмендә аны кисеп алабыз. Безнең җилкәнебез әзер. Хәзер инде аны мачтага ябыштырасы гына калды. Җилкәннең ике кырыена да җилем сылыйбыз. Дулкынланып торган нигезен мачтага ябыштырабыз. Бармак белән әйбәтләп беркетәбез. Ә икенче очлы ягын рәсем өстеннән бераз күтәреп куябыз һәм шулай ук ябыштырабыз. Дуслар, сез дә безнең арттан кабатлагыз. Менә шундый күләмле җилкән килеп чыкты. Зәңгәр төстәге төсле кагазны алабыз, аны әйләндерәбез һәм ак ягында менә шундый сызыклар ясыйбыз. Хәзер инде безгә шул сызыклардан тосмалар кисеп алырга кирәк. Кул астыбызда булган түгәрәк формадагы теләсә нинди предметларны табабыз. Без, мәсәлән, җилем карандашның капкачын кулландык һәм аны төсле кагазгә төшерәбез. Төсле кагаздан менә шул түгәрәк сыярлык итеп тасма кисеп алабыз. Аны 3 тапкыр бөклибез. Һәм түгәрәкне кайчы ярдәмендә кисеп тә алабыз. Дуслар, бер кисүдә 3 түгәрәк килеп чыкты.
Хәзер түгәрәкләрне кимәнең нигезенә ябыштырабыз. Тасмаларны дулкын формасына китерәбез һәм рәсемнең нигезенә ябыштырабыз. Дуслар, аны ябыштырганда менә бер өлешен Әлфия апа кебек ябыштырмыйча калдырыгыз. Ул рәсемнең өстеннән матур булып күтәрелеп торсын. Башка дулкыннарны да шул рәвешчә рәсемгә ябыштырабыз. Дуслар, кимәбезгә матур байрак та ясап куйык. Кызыл төсне алабыз, шундый матур тасма кисеп алабыз. Аның очларын шулай итеп кисеп алабыз. Һәм җилем карандаш ярдәмендә күләмле итеп нигезгә ябыштырып куябыз. Рәсемгә матур детальләр истибез. Ул безнең ак чарлаклар. Нечкә помала алып, караңгы төс белән шундый матур кошларны ясап куябыз. Дуслар, менә шундый матур кимә рәсеме килеп чыкты. Без фонны акварель буяулар ярдәмендә ясадык. Ә кимәне һәм дулкыннарны төсле кәгазьдән кисеп ябыштырдык.